Сәлем дусларым, сізді мен Гүлназ Асаева сәлемлем. Ершілік тауышының бүгінгі шығарылышында біз резидентларыбыздың күн тәртібі білен танышырбыз. Параллель рәвіште сізні тауыш беру нәтижесінде кімнің нешенші позицияда урнашқанын далашақларбыз. Алина һәм Дина Гарифуллиналар белән бүген без сау булашырга мәҗбүр. Кызлар, алга таба да сезгә уңышлар. Яшьлек тавышында яңа клипларыгыз белән көтеп калабыз. Кабат гашык булам, сиңа гына кадерле. Җаның белән йөрәгеңне әллә мине дә калдырдың. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Син таяныш яннарында, мәшәкатьле заманында. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Син таяныш яннарында, мәшәкатьле заманында. Иң яраткан мизгилләрнең берсе. Яшьлек тавышында премьера. Әйдәгез бергәләп карыйк. Мин сине очраттым төшемдә. Очраттым һәм кысып яраттым. Сөюгә терелгән төш белән сызылып кояшлы таң аттым. Сагынып сарыгып өзелеп ялварып сыраган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Сагынып сарыгып өзелеп ялварып сыраган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Seni izledim aylardan, sen özün ay kızı sılıvam. Yaratıp min seni duymamam, zor vakit mineke buluvam. Min seni ağırlık yitirmem, yaratıp janatıp yaşarmen. Sen benim kıymetli bir canım, kadirlim deyip günetleşermen. Min sana ağırlık yitirmem, yaratıp janatıp yaşarmen. Sen benim kıymetli bir canım, kadirlim deyip günetleşermen. Bәxetlе tağlarım, sen benim hoş isli yazlarım. Sen benim təxetim, rəxətim, tek sana iň tatlı yazlarım. Yaklarmın, saklarmın, yapmamın, sana dep nur şeşken köngülüm. Sen benim iň yaktı, iň tatlı, iň gaziz birden bir söyüwüm. Yaklarmın, saklarmın, yapmamın, sana dep nur şeşken köngülüm. Sen benim iň yaktı, iň tatlı, iň gaziz birden bir söyüwüm. Sen benim iň yaktı, iň tatlı, iň gaziz birden bir söyüwüm.
Ең ғазиз бірден бір сүйуен Алдағы жүршібіз менің айырым күн тәртібі юк дейді. Тұрдым, ашадым, ішлер болса ішләдім, болмаса ятып юқладым деп күлді. Дұрысын гына әйткәндә, юқлап ятырға бик яратмыйм. Шуңа мен еш қына күнімні ішләп үткәрәм дейді. Жер yüzünde türü bәхет Улым ту минем үшін алтын кәхет Куллары қанат, пышығы бұрын йылтыр күзі Минем бәхет әйтіресіңлә ұжыма күзі Улым сұрап алған бүләгімсің Яшәу яны киләшәктә түрәгімсің Һәр вакытта ашык булсын барыр юлым Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Улым, сұрап алған бүләгімсің Яшәу яны киләшәктә түрәгімсің Һәр вакытта ашык булсын барыр юлым Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Хис тойгымны һич кенә дә тоя алмыйм Улым диеп аны назлап туя алмыйм Ай үсәсең әллә инде көнләп үсә Минем килеш гадәтләрем аңа күчә Улым, сұрап алған бүләгімсің Яшәу яны киләшәктә түрәгімсің Һәр вакытта ашык булсын барыр юлым Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Тик шулайда Аллаһыма мең рәхмәтле Үсин улым тигез канат җылысында Шуны күңелдән багышлыймын җырым сиңа Улым, сұрап алган бүләгемсің Яшәү яны киләшәктә түрәгемсің Һәр вакытта ашык булсын барыр юлың Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Улым, сұрап алган бүләгемсің Яшәү яны киләшәктә түрәгемсің Һәр вакытта ашык булсын барыр юлың Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Һәр вакытта ашык булсын барыр юлың Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым Кәрим улым, сине бәхетем, сине күз нурым
Әминә Галимова уянгач та душ керә. Бизәнәм ди, оннар ашарга пешереп гаиләмне уятам ди. Көне буе тызбыз йөргәннән соң арып кайтып алам да ятып йоклыйм. Чөнки иртән торып тагын душка керәсе, ашарга пешерәсе дип көлде Әминә Галимова. Баса күңелемне уйланам бәгъренә шуңа. Бәхетлеме мин бу тормышта, ниләр көтим язмыштан. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Синең белән мине бәхетле, син күңелем кояшы. Сихрләде гашыйк итә күзләреңнең карашы. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Язмыштан җиңел юл авырлыклар. Син дип типкәч йөрәккәем, барсын да җиңеп чыгар. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дә мине яратасың, сөйҗерем йөрәктә. Гомерлеккә синең белән җаным булырбыз бергә. Бер-беребезне хөрмәт итеп, саклап яшик бу җирдә. Наил Әнәсов исә сәгате минутына кадәр җиткереп көн тәртибен сөйләде. Мәсәлән, көндә 8 тулып 30 минутта ул бассейнга бара. Кичке 6-дан алып 10-га кадәр эш, 11-дә тәмле төш дип шаяртты. Наил, хәзер әйдә җырлап та күрсәт. Син янымда булмаган күнемдә, бик яман су миңа ялгызым. Мәхәббәтем күкләрендә янган, син бит минем якты йолдызым. Сине булмасаң кемне сөяр идем, бердән берем диеп üzülüp. Син булганга тормыш матурлыгы арта бара берүк сизелеп. Сине булмасаң кемне сөяр идем,
Birden birim deyip üzülüp Sin bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara Beruk sizeler Sin kıyaşım Hemde tulgan ayım Sine bit Mina bik kirek Tıyıp şatlık Mizgillerini güne Bir sulıştan Tipsin var yürek Seni bulmasan Kimini süyer idim Birden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara Berük sizeler Seni bulmasan menge bilmez idim Bu dünyada mehabbetning barın Sen bitminim kütüp saylab algan Ömürlükке digen ting barım Seni bulmasan kimini süyer idim Birden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara beruk sizelep Seni bulmasan kimini süyer idim Birden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara Beruk sizelep Arta bara Beruk sizelep Arta bara Beruk sizelep Uyandım, oşadım, şey içtim, işke gittim, kitap okudum de işirattағы резидентimiz. Bularning saati kunde qobatlanıp tursa, yıkılarga yatı vaqti her vaqt o'zgarishini bekti ol. Eydagiz ali biz onun klibuna to'xtalib o'tdik.
Йокы юл концерт деп бір туктаусыз кабатлап туручу Илназ Нургалиев инде нишенче ай йокысын туйдыра алмый. Илназ тырыш, түз, күнүңнү тәртипкә китер һәм иң мөһиме җырла алдагы позиция синеке. Күргәш елмаясың, үзең читкә качасың. Кайчан инде син гүзәлкәй, миңа серең ачасың, миңа серең ачасың. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Көн саен күзеңә карап, күңел тәрәзәсен чиртәм. Кочагымда бер назласам, эреп бетәрсең микән, эреп бетәрсең микән. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Кадәрле серле ярга тапылганым булмады. Бер тынгылык бирми хәзер, җанга сөю бураны, җанга сөю бураны. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Теләсә койса артистның көне хаослы ди Альбина. Чөнки тегендә чабасыңның да йөгрәсең, клип төшерәсең, җыр яздырасың, иркенләп сулыш алырга да вакыт юк ди. Каян көн тәртибе төзегә дип көлде Альбина. Димәк, Альбина Кармышева алдагы позициядә карыйбыз. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе
икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Иртә торам, соң ятам. Шул инде минем көн һәм төн тәртибе дибезнең җырчыбыз. Дөресен генә әйткәндә, бер генә төрле ритмда яшәү авыр. Планнары да, көне дә, эшләре дә һәр вакыт үзгәреп тора бит ди ул. Dünyalar parılırlar şenme, nik bәхетсез була ялгызлар. Авыр сүзләр әйтеп рәне җитмәгез, балларда да хисле йөрәк бар. Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз, ярларыгыз ятка калмасын. Гафу итче мине, гафу ит дип, үкенерлек генә булмасын. Искә төшсә бергә булган шаклар, күзләреннән яшьләр тамалар. Җиргә ятып үксеп еласам да, ерак инде хәзер аралар. Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз, ярларыгыз ятка калмасын. Гафу итче мине, гафу ит дип, үкенерлек генә булмасын. Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз, ярларыгыз ятка калмасын. Гафу итче мине, гафу ит дип, үкенерлек генә булмасын. Yıllar ötüğü bilen yarralarda, Уңала ул дигән булалар. Төннәр буе йоклый алмый ятам, синең хакта һаман уйланам. Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз, ярларыгыз ятка калмасын. Гафу итче мине, гафу ит дип, үкенерлек генә булмасын. Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз, ярларыгыз ятка калмасын. Гафу итче мине, гафу ит дип,
içemine gafu idi Ukkenirlik yine olmasa Yarlarınız yatqa kalmasa Лилия Низамеддинова өзін спорт құртыды берді. Мен де ол ертен тұрамда спорт залға барам, онлары іштен қайтышлы спорт залға кірем. Кеш ял етіп алғаш, егіріп қайтам деп білді. Лилия спортның бір нашарлағы да yok. Har күн спорт режимында өте екен, демек сен сау сәлемет өрнек жүрші. Менің күнім бір қошанда бір түрлі өтме. Мен қой бір күні ертеңгі 5-те шығып кетем, қошақ обедқа қадар еқлау бақыт етейім. Тұрғышты ашау спорт шұғыллану күні өзгерішсіз. Har күнні қабатлана деген резидентіміз шираттағы позицияда.
шатлык нуры күзләрдә. Иң изге теләкләр генә без әйтәсе сүзләрдә. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Бүгенгедәй гөрләп торсын, ныклы булсын гаиләгез. Гомерлеккә үзегезгә тигезлекне теләгез. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Бәхет бит ул татулыкта, бер-береңне аңлауда. Кирәк чакта әйтер сүзне, сайлый белеп сайлауда. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Ходай сезгә өйеп бирсен пар канатлы бәхетне. Пар канатлы бәхетне. Татар җыры 2018 зур адымнар белән безгә атлый. Пирамида күңел ашу үзәгендә 22 декабрь көнне көтеп алынган чара булачак. Яраткан җырчыларыбыз алтын барс ияләре була алырмы? Әйдәгез бергәләп күзәтик. Шуның белән шул дусларым, яшьлек тавышы тамам. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин Гөлназ Асаева сезнең белән сау буллашам. Алга таба да Татмус ТВ каналында калыгыз.